Xayrlı kun, kиш, kimga erta, hurmatli jamoat. Mana o'zimizning tatar xalqi alla shul Rossiyada YouTube'ga tug'an qatlovli shartlarga ko'rami tatar bik qaramay, amma menga hatto chet eldan Ozarbayjon, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston turli illerden yazıp turalar. Kommentariy az bo'lsa da o'risinin aytimin o'zgartsang, onların ixtibori qiymat, dорого внимание. Mana men kecha tilimiz haqında videonu yasadım da Türkiye xalqlarga kerak bir o'rtaq til, durustini aytsa leksika kerak bir o'rtaq ilk bizning tatar xalqында revolyutsiya qadar bek ko'p so'z qo'llangan, shuna ko'ra tatar kishisi bir qachonda yo'qolmagan. Bizda hali aytim ilkda bo'ldi, hozirda biroz saqlanib tura. Usta qulluqda yo'qolmas. Men o'ylab turam, u kishi hunar haqında o'ylay. Tilni kishi öğrense, usta bo'lsa, tillarni öğrenirge. Anarga da kelişe, ol tillerini bilse, yo'qolmas. Ustalığı bo'lsa, tillerini kishilarni tinglab, şuluq yatlab alır. Men mina necha tapqir o'zimdan ko'rib turdim, kuzatib turdim. Bir tapqir eshitasin bir so'zni tanımagan. Umr bo'yina esga kirib qala, esingga xatiringga hali tigi 97-yilni Kipr o'travuna bargan chaqda menga turk qardoshlarimiz men bilan сөйләшкәндә sen musafir deganlari men шулык yatlab aldım. Musa Jalil, efirda Musa deb biroz qatlаулы булса да шулай хатırıma kirdi de qaldı. Шуның кебек ko'p so'zlar kimning xatirine шулык kirәшәк, qiziqsinsa İyiden çıkıp aldığından ben oylagan idim. Mine rızık, ruhi rızık, bilim ol şul, bir oylasan rızık. Mine şu biz aşağıdan rızık bilen çağıştırganda bik köp yakın yerleri var, yakları. Çünkü mesela kişi hazır TikTok'ta otura, shorts degen anda qarap, külüp, şayartalar şunda külüp otura, ko'ngilashib, qaysi vaqtda necha saat vaqt uzdira. Ул agarda faydalı videolarını qarasa, anarga faydalı nega deyim, ул bilim alır idi. Kişi bilimi gün sayın üstürüp tursa, ул alay qartaymay, kişinin adam balasını deyim, qartayuı prosesi miyinden başlanadı. Miye qartaya başlasa, şundan da kişi de qartaya başlaydı. Onu bir oylasan, dürüst Одессада abim, әлі өзі юғары yurtын tamamlap, onығында қызын оқыттырды, кандидат наук. Шунасын onығында үйретті. Диңгіз академиясында ішлеп, шунасын білім алып, шуннан тігі онығы оқыды. Ол да бабайы, менің абайым, яғни 37 жылға лейсен сау, Аллаға шүкір. Шул онығын үйретіп, гіл тігі кандидатский минимумы, шунасын кандидатский диссертация яқларға деп, шул менің абайым, шу өзі хаммасын үйреніп, шунарға аңлатып, тігі құш шайнап бере бет. Балаларына шун кебек нелеріні білімні шайнап енді анарға үләшті. Тігі енді кандидат наук болды. Шуға көре міне білім ол кішінің ғұмырын ұзайта. Шунасын екінші яқтан білімлі кішіге тұрмашта көңілді яшарға. Хамбутан, антурнан айырым сөйлермін еді. Айтасын келе міне біздің халықта түрлі сөздер қолданғанlar. Алар қазір бек сирек. Міне мен мәселен қайда тапқан едім. Әлі бізде болды Zaman деген газет шықты вақытында. Міне сөзлік деген
сүзлек мәсәлән. Шуны күрдегезме менә? Игътибар иттем мин. Biz татар телендә кулланган сүзләр шул кардаш казак халкы, кыргыз халкы, үзбәк халкы, Азербайҗан халкы, төрле төрки халыкларын телләрендә кулланалар, әмма кайсылары бер төрле, икенче төрле, мәсәлән, алар инде ничек инде менә дия, дәвә дигән дия. Күрдегезме? Бездә тик брас тик әйткәндә үзгәреп тора ул. Дия дигән, дәвә дигән мәсәлән, әв дигән, өй дигән мәсәлән. Файда, ада, утрау. Ана, әни, әннә, ана, әни, ат, ай, баба, ати. Безне әйтәләр бит, ата бабаларыбыз дип. Шуң кебек баба, ати, Ирак. Күрдегезме? Ичин, үчен, инәк, сыер, истәк, теләк. Ул инде әйтәсем килә, менә шул сүзләр элек татар халкында революция кадәр безнең ата бабаларыбыз миннән бала чакта ишеткән идем. Алар шул сүзләрне анда-санда куллана иде. Хәзер безнең телебез кызганычка каршы ярлыга әйләнеп бетте. Biz куллансак бер сүз кулланабыз. Мин уйлап торам, менә сүзлекне бастырганда кирәк. Безнең татар шул телендә лексикада 2, 3, 4 мәсәлән бераз аерылып тора мәгънәсе аз гына. Шундый сүзләр бар. Без менә сөйләшәбез. Мәсәлән, мин кайсы вакытта видео төшергәч уйлап торам. Менә мин бит татарча әйттем, миңа кирәк иде мәсәлән тагы өстәп бүтән сүзләрне кулланырга, чөнки бер телдә бер сүз кулланалар, икенче телдә икенче сүзне, безнең татар телендә тегесе дә бар, монсы да бар, ансы да, монсы да бик күп. Шул әйтәс килә, элек шул теге сүзлек алган им, гарәп, фарси сүзлеге, шунда нәрсә дип инде иллюстрация рәвешендәме китергәннәр. Революциядан чыккан, бераз революция кадәр чыккан әдәбият, шул татар язучылар китапларында шунда фәлән сүзне ничек кулланганнар, бу сүзне ничек кулланганнар, шунда җөмлә китерәләр. Менә шундый рәвештә кулланган дип. Бара халык безне бит нитми. Безнең халык бит игътибар итми. Менә мин педагог институтының тулай торганда торган идем. Анда инде бик сирәк әле теге вакытында безнең бер мөфти бар иде Татарстанның. Безне шәһәргә килгән чакта мин шул вакытта дин буенча да комиссияда булып депутат булдым шәһәр советында һәм газеттә дә дин мәсьәләләрен яктыртып йөри идем. Шунда мин инде шуңа күрә янына килеп әйттем: "Хәзрәт, ешрак килегез" дидем безгә. Ул шунда бик акыллы җавап бирде: "Ешрак килсәң кадерен китә" ди. Шуң кебек, әйе, алар ешрак йөрсә, бәлки аларга кызыксынмаслар иде, йөрмәсләр иде. Ул студент, кем студент булган белә инде, бик кызыксынмый. Шунда язучылар, төрле язучылар килеп студентлар белән очрашалар иде. Алар инде студент кызлар укыганнар инде аларның китапларын, шул бигрәк тә шул, әгәр дә менә шушы фәлән язучының китабын укыган булса, алар шул китап буенча сораулар бирә иде. Элек шул ничектер язучыга да ничектер илһам биреп торган. Әмма шул гел искә төшә дә, базардагы татар хатыны сорау биргән, шул теге колагымда гел калып тора, акча китерәме дип. Шул кебек алар киләләр шул авыллардан. Мин уйлыйм, ул бәлки аларның гаиләләрендә дә, шул педагог институтта укып биргән кызларның гаиләләрендә кайсы аналары еш шул сүзләрне, шул сорауны биреп, ничектер шулай үзләре шуны уйламыйча тәрбиялидер, балаларын, кызларын акча китерәме дип. Шуңа күрә безнең мәсәлән ул студент кызлар киләчәктә алар укытучы, ул акча китерәме? Мәсәлән, мин шул фән инде хезмәткәр түгел инде, бер уйласаң, әйе, алар анда Казанда фән хезмәткәре булып йөриләр.
язучылар кайсылар. Шул язучылар белән очрашу булса, нәтиҗәсендә билеме күбәя, әмма ул шул авылга кайта да мискин, шул авылда мәктәптә эшли, бер ни эштин хезмәт хакын алып. Беләсез инде, СССР чорында да хәзердә укытучы аларның хезмәт хакы әллә ничек түгел, аны белән байып булмый. Байып булмый кызганычка каршы. Шуңа күрә аның абруйы да төшә, дәрәҗәсе дә төшә. Шуңа күрә шул кызлар да бик кызыксынып, ана бер җырчы килсә, танылган шул вакытта, нәрсә дип әйтәләр әле, ул вакытта бик модный, модага кергән шундый. Алар инде шыгрым аудиторияны тутырып шунда утырлар. Әле мине кирип карагыз, туган тел дигән Шаллы педагогия университетында дип туган тел башкара Татар Cinema International. Алар башкаралар. Мин аларны интернетка куям. Ел сайын я Габдулла Тукайның туган көненә, я 21 февральдәме дөнья халыкара туган көненә багышлап, шунда күп кешегә ошый, алар теге туган телне хор дигән башкара. Шунда соңда мин дә ахыргы мизгелләрен мин залны күрсәтәм, анда ярты халыкта юк залда. Исләре китми аларның. Исләре китми. Анда бит инде күп татар телендә укыган студентлар, кызлар, мәсәлән, егетләр. Шунасын тагы бүтән факультетларда урыс телендә укыганнар яртысыннан артык татарлар. Ник алар аз? Чөнки алар сизеп тора. Бу акча китерми. Бу акча китерми. Ичмасам күңел ачмый. Менә күңел ача, әгәр дә бер эстрададан килеп бер шундый узын чәчле теге длинногривый дип атыйлар, мазаклап, шулар килеп бер концерт башкарса, алар инде анда шыгрым тулып чыкмый ятырлар. Менә шул күрдегезме? Шундый заман, шул әйтәс килә. Ул инде шул чыганак, источник, шуннан башларга кирәк. Әгәр дә безнең югары белем йортларында яшьләр, теге студентлар бик кызыксынмаса, шунда сәбәбен күрегез. Безнең телебезнең өмете бармы? Юк. Чөнки укытучылар безнең инде бер уйласаң, бердән бер шул инде я нәрсә дип ахыргы таянычыбыз, ышанычыбыз, өметебез, алар да кызганычка каршы. Алар авыллардан килгән, аларга бик кызык түгел. Алар шәһәргә килгән, алар бүтән нәрсә кызыксындыраларны. Вот, шуны әйтәс килә, безнең шул теге, менә мин журналист буларак ничектер кызыксынам бүтән нәрсә белән, дөньяның һәр ягы белән кызыксынам. Шуңа күрә мин менә мәсәлән әйтәсе килә, кеше Әдни мәрхүм әйтәдер, тышканда күт кирәк, тышмаганда ни кирәк ди. Хәзер халык ара ничек инде элемтәләре күбәйеп бара. Тирәнләнеп бара. Көчәеп бара. Әмма бердә кеше уйламый, иртәгә бәлки ул тел кирәк булыр дип. Урыс әйтә бит, как на охоту, так собак кормить. Шул кебек, мәсәлән, кемгәдер кирәк, шул Төркиягә барырга, әйтсәләр, стажировка дип ул анда бара. Ничә ел дәврендә эшләп кайта, әмма ярты шул вакытын ул исраф итә, чөнки ул монда надан кеше бара шунда. Җахис дип, җахитме, җахиттер. Невежественный, ягъни төрк сүзе. Җахитме. Менә безгә кирәк һәр чакта да әле безнең баш мөхәррир әйткән, бер доктор, ул менә мин гел укыган идем, теге поджелудочная железа, еш ашасаң зыян китерә ди. Бу доктор киресенчә ди, менә кечкенә бутерброд ди, ярты сагаттан ашап тора. Шул кебек кешегә ул тегендә поджелудочныйга зыян килсә, монда бәлки зыян булмас кешенең миенә. Гел ул шулай, ул да бит белем бит инде ризык бер уйласаң. Анда санда кеше бер ничә минут буш булса, шунда бит була, бераз өйрәнергә. Менә карагыз, памук дигән, мамук дигән. Күрсәгез, пара акча инде. Пара ул ниләрдә дә бар. Үзбәкләрдә пара дип, аларда тагы ул пара ничек мин ятлап алдым, чөнки вакытында әле теге пахта эшләре булды бит, хлопковое дело, шунда шул вакытта пара дип, ул вакытта бик күп акча кулланган, беләсез инде.
Гдлян Иванов деген барып анда кайсы вакытта кирәкмәгән эшләрне куптарып ташладылар инде. Артык аларга зыян китереп, әмма шунда пара дигән сүз бик еш кулланган сүз булган. Шунда инде мин аны ишеттем дә шулай әйтәсем килә, менә мин халык кызыксынмый, мин аны теге урыс әйтә метод ассоциации дип, шул кебек кеше әгәр дә өйрәнәсе килсә, ул җөмлә әйтеп һәр сүзләрен ятлап алыр. Мәсәлән, урыс сүзләрен куллан да бер җөмлә төз дә, пара, получать пара дип, хезмәт хакын, ягъни зарплата. Шул кебек башыңа керә дә кала, сеңеп хәтереңә. Инде кирәк чагында искә төшерәсең, пара дип. Пул дигән, мәсәлән, монда марка дигән. Türk телендә пул. Пул ниләр фарси теленә кергән ул, чөнки таҗиклар куллана ул сүзне пульнести. Ягъни акча юк ди, пульнест. Мен инде шаяртып яратам сырырга. Чхели сози мешават, намешават, пульхастим. Алар пульнести. Мен әйтәм инде, ту адами бат, екі хуб. Син яхшы кешеме, әллә яманмы? Ул әйтә, мен адами хуб ди, яхшы ди. Мен әйтәм, адами хуб пул буте. Бир әллә акча ди, мазаклыйм. Ул әйтә, пульнести, менә пул. Монда пул нигәдер марка, күрдегезме? Шунасын Рамазан, шәч. Күрдегезме? Шәч. Аларда шәч, әбзәт шәч. Тагы сары, сәс, тавыш. Халкын сәсе, мин аны сәсеме, сәсе, бездә татарда дип әйтәләр. Мин вакытында теге Гагаузидан бер егет белән сөйләшкәндә, мен әйтәм, менә Кипр удасында газет чыгара. Гагаузларда да булдымы халкын сәсе? Кипр удасында теге утравында, ягъни шулай булган, без дип әйтәбез. Ул теге яратмада аны халкын сәсе дигәнгә сеси ди. Алар дип әйтәләр. Менә әйтәсең аларга, сез түрк халкына чыккансыз, әнә сез Алла дип әйтәсез. Тагы нәрсә дип сүз кулланасыз. Сездә исемнәрегез хатта Кали оглы, ягъни Кали оглы. Тагы нәрсә. Мин аерманыр турына багышлап видео ясармын әле. Алар кемдер ризалаша, кемдер юк. Әле миңа берсе Кали оглы миңа әйтә, менә кино караганда Калиостромын, тагы нәрсә, әллә шул яклардан мин әйтәм, юк. Кали бездә, чөнки без Казак арасында үстек. Бездә мәсәлән Гали дип әйтмиләр, Кали дип әйтәләр. Алар Кали дип исем кушканнар. Мәрхүм инде менә. Ул бик яхшы ага инде. Шулай әйтәс килә. Шулай киткән ул Кали оглы, ягъни Калинин улы дип. Шуннан тотыналар кемдер фән хезмәткәрләре, халкыбыз тушунан чыккан, моннан чыккан. Мен әйтәм, Алла дип торгач, сез инде Курбан дип сүз куллангач каян килгән, аны беләсезме каян? Кайсы вакытта була инде? Кайсы халык арасында тора, мәсәлән, ничек инде менә ул шул халыкның сүзләрендә кабул итәләр, ансы була инде. Но мен әйтәс килә, менә безнең мәсәлән Крашин халкы бар, алар Алла дип әйтәләр. Алар миңа әйтәләр, менә без электән шу православ динендә булганыбыз. Мен әйтәм, никсез Алла дип нитәләр. Шунас мен әйтәм, бездә мәсәлән нидәк мин күрдем күрше шәһәрдә музейда Инҗил, ягъни Евангелие ни белән гарәп графикасында язылган, электән чыккан, бастырылган, революция кадәр элек бастырылган. Мен әйтәм, ник алар менә кайсы илгә православие килә, анда ни грек алфавиты килә, мәсәлән, аларның ром алфавиты килә. Никсиздә ул Инҗил мәсәлән язылган гарәп графикасында дип. Чөнки мен әйтәм, ул күрдегез, Инҗил гарәп графикасында. Сездә нигә булмады шулай дип, мин инде төрле аргументлар әйткән булам. Мин аларны хөрмәт итәм, мен әйтәм, рәхмәт сезгә. Телебезне саклап киләсез. Шунда да туганнар арасында бит инде кеше ызгыш демим, бәхәс була. Яхшы рәвештә, яхшы мәгънәле, менә в споре познается истина. Шул кебек мин аргументларны китергән булам. Аларда хәзердә шушыны тыңлагач аргумент булса, ипле рәвештә, ипле төстә ясылар. Без аны карарбыз, игътибар итербез. Шунасын шиша дигән мәсәлән,
Usta деп әйткән бит. Usta татар халкында, бүтән халыкларда usta куллыкта да югалмас дигән. Ана Үзбекстанда usta дип алар әйтәләр. Узак, ерак. Бездә узак юл, Узак. Аларда түрк телендә узак ди. Күрдегезме? Ә бездә узак имеш килә. Ерак юл булып чыга инде. Uzun. Üç. Утюг яриндан да. Яфрак беләсез инде менә. Вакыт. Яян, җаяу, ягъни бездә җаяу менә. Йолдыз. Zaman, менә вакыт, zaman. Зарар. Бездә кулланалар зарар. Хәзер бармы? Бәлки кулланадыр, әмма тик сирәк. Менә мин шуны хәзер тамамлап әйтәсем килә, җәмәгать. Шунсын, элек мин Татарстанга килгән чакта шатланып, гел татар телендә тапшыруларны карыйм идем. Бераз ул өйрәнәдем татар телен, кинолар, Рейс Б дигән сериал бара иде, тәрҗемәсе. Шунда мин аны ничек ниттем, сүзләрне аңламаганда татар урыс сүзлеген алып шуннан карый идем. Шуннан күп сүзләр якын булгач, Төркиядә җитештергән киноны Казандан каналда карый идем, телевизордан, һәм аңламаган сүзләрне шул татар урыс сүзлегеннән таба идем. Чөнки мин Татарстанга килгән чакта бик күп татар сүзләрен белми идем. Шуннан соң мин бераз теге татар тапшыруларны карап, ошыймы, ошамыймы, бездә киномеханика укыган чакта бер Крашин Иван Васильевич дигәнне бик ипле кеше, ул мине ярата иде, мин яхшы укыган күрәме. Икенчедән мин татар булган күрә, ул миңа гел бераз ирек бирәде, шаяртырга, шунасын туктатып, уши дип, ягъни укы. Мин ул безнең авылга Крашиннар килде Татарстаннан, әмма алар шулай акцент белән сөйләми иде, нигәдер белмим. Әмма булар килдем Татарстанга, монда Крашиннар уши дип әйтәләр. Теге татарда чай димиләр бит, чай дип. Хатта нидән Үзбекстаннан татарлар килә, алар чай дип әйтә. Без чай дип әйтәбез. Минем абыем Одесадан килеп, күлемсерәп, чай дип бездән көлә иде. Әйтерсең, дөрес ул чай дип. Шуны әйтәс килә, ул менә уши дип. Шул мине ярата иде. Шул Крашин булып чыкты, соңдан ул Крашин икән. Алар менә ничектер яхшы кеше истә калды. Ничә ел узгач мин аны аңладым. Бу Крашин икән дип. Менә шуны әйтәс килә. Килдем мин, мәсәлән, шул телевизор карыйм, тапшыруларны, кайсы сүзләрен ишетәм, кызыксынам, шулай өйрәнәм. Инде канагат була идем, хәзер инде канагатсызлык туа кайсы вакыт чакта, чөнки шул таяну нуктасын тыңлаган идем, бер чакта карасам, алар әллә дулкыналар, әллә белмиләр, әллә шундый надан. Инде җөмһүриятнең баш каласында, Казанда шундый абруйлы тапшыруда алар кулланалар, урыс сүзләрен кулланалар. Мин кайсы вакытта әйтәсем килә, җәмәгать, ичмасам сез урысча әйтмешли дигез дә шул сүзне кыстырып җибәрегез. Ник сез тотасыз да татар телендә сөйли алмыйсыз? Ничә тапшыруны карадым, җитәкчеләр. Алар үз телен белмиләр. Туган телен. Урысча сөйлиләр. Урысча алай юннәп дип юннәп сөйли алмыйлар. Татар телендә тыңласаң, алар инде гел тырышалар урысча. Әле мин мазаклап сөйләргә яратам. Кеше күбәйеп китте белән. Мин видео төшерә башласам, шул халык күбәйеп китә. Әллә мин тыңларга чыгалар. Шул әйтәс килә. Мазак бар шундый. Мин аны ничектер үстереп җибәрдем. Вы говорите, татарча сөйләшәсезме дип дигән бер татар теге чиновник дип әйтәләр. Шунардан сораганнар. Нәрсә дип әйткән әле? Ни в каком случае дигән. Татарча белмим, ни в каком случае. Юк, шул ни в каком случае дип әйткән. Шуна күлеп кеше дигән. Шундый
Безгә шаярту кирәк. Бераз җитәкчеләр үз теленнән баш тарткан. Алар ни хакы бар? Җитәкче булырга хакы бармы? Ул Татарстанда безнең дәүләт конституциясендә язылган ике телне белергә тиеш. Яри бүтән милләт кешесе ул аңламый. Ә үзең татарың инде шулай мыскыллап үзебезнең телебезне я сөйләшмәскә тырыша татар телендә. Я шул аларга интервью алалар, ул телен вата, шунысы урыс телендә гел ике сүз урысча, берсе татарча шулай сөйли. Адәм страма. Сез гафу итегез, мин менә сузып җибәрдем үземне видео, чөнки мин чыккан имда кешеләр, алар мине шул теге карыйлар миңа һәммәсе. Нәрсә төшереп йөри дип. Менә мин кичә бер Одессадан 10 ел элек төшергәнне куйган идем. Анда бер кеше карамый. Нигә мине төшерәсең, нәрсә дип. Бездә менә шулай тотыналар. Нигә төшерәсең мине, нәрсә дип. Әйтерсең, иртәгә бөтен дөнья шары күләмендә аны күрәләр һәммәсе. Әйтерсең, ул монда ыштансыз чыккан урамга, я исерек менә. Җәмәгать сүм белән тамамлыйсым килә. Бәлки бу тема кызыксындырыр. Мин инде хәзер өметемне үздем, татар халкы карар дип. Күбесенчә безнең өметебез шул менә төрки, кардәш төрки халыкларында. Алар анда санда безне тыңласа да әле рәхмәт. Шуңа күрә мин ага үземнең хөрмәт сүзен юлдыйсым килә. Ушы киләсе Навруз бәйрәме белән котлыйм. Тагы бәлки мөмкинлек булыр котларга. Котлыйсым килә аларга уңыш һәммәсенә төрки халык дусларыбызга, кардәшләремезгә Аллаһ Тәгалә исәнлек, бәхет, саулык бирсен, муллык бирсен, жан байлыгы бирсен. Инде фән ягыннан байлык, акча ягыннан да байлык, төрле ягыннан байлык, дуслар ягыннан байлык бирсен. Төрле теләгән нинди истәк дип әйтәләр. Менә мин кагазны шунда ниткән идем. Истәк дигән теләшәкләр бар, изге шулар кабул булсын. Шул белән тамам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау йөрегез.